Валиев. Валиев. Расим Ильясов. Қазан Нұры халық ұйым құралар оркестрі. Халықара конкурслар лауреаты Асыл Яр.
Татарстанның ат казанган артисты, жырчы һәм композитор Вил Усманов.
Игътибар. Популяр җырлар авторы Ринат Муслимов тәкъдим итә. 11 март Уникс концертлар залы. Юбилей алдыннан өр-яңа һәм яраткан җырлардан концерт программасы. Яшисе дә әле яшисе. Катнашалар. Салават Фатхетдинов, Хания Фәрхи, Зөфәр Хәйретдинов, Венера Ганиева, Бәшира Насырова, Фердинанд Салахов, Рәсим Низамов, Айгөл Сагынбаева, Булат Нигъмәтуллин, Айгөл Бареева, Илназ Минвалиев, Азат Тимошаих, Вадим Захаров. Алсу Хабибуллина. Телефон 292 70 06. Ир кеше өчен хатын-кыз ярдәменә мохтаҗ булып яшәү ул зур трагедия. Көчле һәм уңышлы шәхес булу. Кайвакытта бу авыр. Хатын-кыз ярдәменә һәрбер ир-ат мохтаҗ дип әйтергә. Сау-сәламәт ирдә. Кара каршы тапшыруы. Хәзер аны Энҗи Шәйхетдинова һәм Роза Диатуллина алып бара. 16 февральдә 20 сәгать 30 минутта. Свердловск өлкәсе Шәкүр авылы мәктәбендә укучыларның саны укытучылар белән тигезләшкән. Ябылу алдында калган белем учагына яңа сулыш өрер өчен балалар бакчасын кушканнар. Авылның үткәне һәм бүгенгесе татарлар программасында. Безнең белән бергә булыгыз. Хөрмәтле милләттәшләр, киләсе тапшыруда 2 үзешчән сәнгать коллективы көч сынаша. Шунысы куанычлы, яшьләрне берләштергән яз ансамбле дә, өлкәннәрне берләштергән кичке утлар халык хоры җырчылары да сирәк башкарыла торган әсәрләргә аерым игътибар биргәннәр. www.tnv.ru сайтына кереп, Татарстан Яңа гасыр каналын онлайн тәртибендә карагыз. Интернет булган җирдә Татарстан Яңа гасыр да бар.
Наил Сагдиев. Qozon Nuri Xalq Uyum-Qurollar Orkestri. San'at yetakchisi ham dirijor Tataristonning ot qozongan artisti Rasim Ilyasov. Farida Alsu dueti.
Халыкара конкурслар лауреаты Алсу Абульханова. Mümkün mü
Татарстанның халық артисты Рауил Харисов. Сине шундай сағындым, сизесің микән шуны? Бұлытлар қапласа, табарсың микән юлны? Син де шулай сағына қалсаң, qarama jillerine şır bulup gidersin, naz dolu yüreğime. Sin de şulay sağına kalsan, qarama jillerine Şar bulup gidip görürsen, mast ola yüreğime. Мен seni şunday sağandım, Sizesin mike şuna, Kur'anlar ura basa, Tabarsın mike yoluna. Sinde şulay sağına kalsan, Karama jillerine Şar bulut gile görürsen, naz dolu yüreğime. Şulay sağına kalsan, qarama jillerine şar bulat gile görürsen, naz dolu yüreğime. Şar bulat gile görürsen, naz dolu yüreğime. Татарстанның атқазанған артистлары Зіләйлә қызлары.
Sizden indi heller var. Tolga yaprak minde sağış. Sizden indi heller var. Dağ astında salkın şişme ağıp düşe ulağa. Sağınıma eyder idim jilide ismi şu yana. Sağınıma eyder idim jilide ismi şu yana.